Курай һәм не, менә бу нәрсә Ирене. шытыр белән уйнады безнең менә Нәрсәсең ул? Кәмиҗәвидне караган булсагыз, менә Свисток шикелледер инде ул, әйме? нәрсә дип менә инде Губная гармошкамы? юкмы? Юкмы? Просто Бим-бим-бим. Юк, ансы кубыз. Миналдан ул яқсы. Свисток. тоненький шытыр, юк инде обычный шытыр. Юк. Но тауышы сызгыру шикеллеме? Әйе, кыш кебек сайрый. Кыш? Кыш кебек сайрый. Нинди икән соң? Белмим, асалпа. Наил уйнады двухрядкада, мен Курайда, а ул шул кыш кебек. Менә сез аны игә кайтып, кичкенә генә шунда шытырны әйтәсез дә и уйлап карыйсыз. Теге ана Юк, ул нәрсәдән ясаласың мәсәлән? Әйе. Ясалмый пакет кына Менә безнең авылда инде бер ни бар, сызгыргыч шундай яшел әйбер, уртасын өзәсен дә иченнән сабак. Ничек дип аталасың инде? Камыш. Белмим. Агачны беләсең инде. Юк, юк. Шундай Беләсез, беләсез. Өчен Тартасың сызгыра. Кош була эчендә. Беләм. Ничек аталар? Борчак шикеллеме шул? Әйе. Белмим. Акация. Белмим. Юкмы? Татарча. Белмим ул татарчасын.